Бурды аулы урта гомуми билим бирүү мәктәбе укучылары Алина Мансурова һәм Эмиль Тимиркаев. Абдулла Тукай, ай һәм кояш. Хималай ату өстендә алтын бишек, кояш йоклый һәр кич саен шунда төшеп, җил төн буе йоклаганын саклап тора, тирбәтә һәм өстен башын каплап тора. Йокысыннан кояш ничек уян дисә, җил шул вакыт җилбер итеп исә, бөтен дөнья буе китә. Торыгыз, ди, уянырга вакыт җитә. Торып чыккач шул бишектән кояш агай, анда кереп йоклый инде энесе ай. Йоклый шунда йолдызлар да өелешеп, оядагы йоклап яткан кошчыклардай. Каты йоклап, ай, бишектә мәгрибкәчә, торып чыга, көлеп җиргә нурын чәчә. Кояш һәм ай, ике туган агай-эне, менә шулай дуслык берлән нәүбәтләшә.